Удмурт яна майдан уртасында дөрләп яна туган тел диеп. Кайсы халыкка да тел газиз шул, кайсы халыкка да тел бөек. Үзен үзе яндырган удмурт галименә багышлап, Татарстанның халык шагыйре Роберт Миңнуллин шундый юллар яза. Туган телне саклау мәсьәләсе кискен торган милли республикаларда. Бу атнада да Удмуртиядә булган фаҗига иң яшь фикер алышынган яңалык булып калды. Парламент каршына ялгыз пикетка чыгып, соңыннан үз-үзенә ут төрткән Альберт Разинның гамәлен кемдер җан авазы итеп кабул итә, икенче берәүләр булай ярамый диде. Туган теле өчен аның йөрәк ачысын күпләр аңлый, тик үзеңне яндыру проблеманы хәл итмәй, әмма аның ялкыны ана телен югалту мөмкинлеген яктыртып күрсәтте кебек һәм Удмуртиядә генә түгел. Бит беркем дә мондай хәл килеп чыгар дип уйламый. Яши кеше ишекләр шакый, таләп итә, ишетүләрен тели. Шәхсән үзе өчен генә түгел, үзенең тормышын яхшырту өчен дә түгел. Әмма андый кешеләрсез безнең җәмгыятьтә иҗтимагый һәм милли үзаңның кайнарлыгы югалыр иде. Андый кешеләр кирәк, тик алар безгә исән-сау кирәк. Туган тел дип үзен корбан иткән шәхес кем була? Аңлап булса да аңлатып булмый торган гамәлгә аны нәрсә тәрә? Гөлнар Сайфетдинова. Так, началась очередная сессия Госсовета, и сейчас мы подойдем к Альберту Алексеевичу. Вот он продолжает свою одиночную акцию возле Госсовета. Фаҗига алдыннан Альберт Разин белән соңгы әңгәмә бу. Аны дусты Удмурт туган ягын өйрәнүче Андрей Перевозчиков яздыра. Удмуртский этнос исчезает, и я не могу равнодушно смотреть. Я желаю, чтобы все народы были вечными, все языки великие. Удмурт хәрәкәт активисты балалар туган телләрен өйрәнсен һәм аны онытмасыннар өчен янып яшәгән шәхес. Туган теленең республикада тигез хокуклы булмавына җаны әрнегән, моны ул беркайчан да яшерми. Нужны решительные шаги. Нужно защитить язык. В Татарстане предметы и в средней школе изучают на татарском языке. У них есть факультеты, где преподают на татарском языке. И это правильно. Мөрәҗәгатьләрдә тарата Разин. 1929 елга халык санын алу вакытында бөтен удмуртлар да туган телдә сөйләшә иде. Хәзер 3тән 1 генә телебезне белә. Мәктәпләрдә удмурт телен укытуны мәҗбүри итәргә, югары уку йортларына керүчеләргә рус теленнән имтихан урынына удмурт телендә имла алырга кирәк. Татарстан, Башкортстан тәҗрибәсен өйрәнергә, удмурт телендә тәүлек буе сөйләшүче радио, телевидение булдырырга, урам исемнәрендә 2 телдә язарга. Һәм ахырда шундый җан ишеткеч гамәл кыла. Без аның белән сөйләштек, телне беркем дә якламый, шуңа чыктым диде. Тыныч тотты үзен. 4 көн алдан да очрашкан идек, кәефе әйбәт иде. Осознанный шаг его, это был такой крик души, потому Бу аның җан авазы иде. Ишетмәделәр бит. Удмурт бәйрәмнәрен үткәрү, телне төрле өлкәләрдә, оешмаларда куллану буенча һәрчак ниндидер буш җаваплар булды. Төрле очрашулардан аны борчылып, күңеле төшеп кайтканын әле хәтерлим мин. Андрей Перевозчиков Альберт Разинның фикердәше, теләктәше булган. Андыйлар күп иде ди. Разинның бу гамәлен Удмуртия җитәкчелегенә генә түгел, Удмурт халкына гына түгел, башка милләтләргә дә ишарә булуын әйтә. Мы все жители не только даже Удмуртии. Бу гамәле белән ул безне уйларга тәрде, уятырга теләде. Аның фикерләрен дәвам итәргә кирәк безгә. Ул язып калдырды бөтенесен. Удмурт теле озакламый үләчәк дип борчылган галим. ЮНЕСКО тарафыннан берничә ел элек ул юкка чыгучы телләр рәтенә кертелә дә. Как говорится, живем в Удмуртии, удмуртский нужно знать. Хоть я и русский, но жалею, что не знаю. Надо было дальше свое мнение продвигать в народ, докричаться до людей вот другим методом, не таким. Биряктан дөрүшләгән, чөнки хөкүмәт национальный проблемы решайтмый. Ул шул яктан шул халык телен яклап үзен яндырган бит инде. Был человеком неравнодушным, поэтому по каждому направлению, по каждому какому-то историческому факту у него было свое особое мнение. Это, наверное, и привлекало к нему людей разных возрастов, категорий, потому что у него были друзья и среди марийцев, и русских, и удмуртов. Это был умнейший человек, на него очень многие равнялись. Он болел за удмуртов и хотел сохранить везде и вовсюду удмуртский язык.
Аның Яңарыш газетасына берничә тапкыр кергәне булды һәм ул Яңарыш газетасын үзенең дөрес юнәлеше милләтне саклауда алып барган эше өчен аны хөрмәт итүен, ул соклануын белдергән иде. Менә шушы гамәле белән ул удмуртларны гына түгел, менә шушы хәлдәге башка милләт вәкилләрен дә йокыдан уятырга чакыргандыр. Узбыгатыдыр вожматыны совыш вмес. Тавылем интылон йоз, дышетон час йоз, урок йоз, минут йоз. Аның белән хушлашканда һәркем удмуртча сөйләде. Тик бу гомере буе туган теле өчен көрәшкән шәхес гомере бәрабәренә иде. Гөлназ Сайфетдинова, Назир Нугманов, Яңа Гасыр каналы.